Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Сез конгресс мөнбәре тапшыруын карыйсыз. Инде 3нче ел рәттән халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесе дәвам итә. Быел ул шактый гына үзгәрешләрдә кичерде. Һәм ул үзгәрешләрнең иң кызыклысы хәзер конкурста катнашучыларның яшь чикләве юк. Бу конкурска ниндидер үзенчәлекле үзгәрешләр кертеме юкмы? Һәм гомумән быел анда кемнәр катнаша? Менә булар хакында сөйләшү өчен без студиягә Җәлил укулары конкурсының оештыру комитеты җитәкчесе Алмаз Нургалиевны чакырдык. Алмаз, исәнмесез? Хәерле көннәр инде. Менә мин тамашачыларыбызга тапшыруның башында ук әйтеп киттем, яшь чикләүләре быел юк дип. Бу конкурска ниндидер кызыксынуны арттырдымы һәм гомумән иң өлкән яшьтәге һәм иң кичкенә катнашучы ничә яшьтә? Дөресен әйткәндә, әлбәттә төрле фикерләр булды. Әлеге яшь категориясен кергәндә, ягъни гомумән инде чикләүләрне бетергәндә катнашырлар микән? Гомумән күп кеше булыр микән? Һәм дә ниндирәк даирә булыр микән дип. Дөресен әйткәндә, көтмәгәнбездер дә мондый мөнәсәбәтне әлеге бәйгегә яше дә бар, карты да, профессиональ дәрәҗәдәге актерлар да чыгыш ясыйлар. Инде үз эшчәннәр дә, менә кем генә юк. Укытучылар дип әйткәндә, китапханәчеләр. Әйтәм бит, ир-атларыбызда, хатын-кызларыбызда шуннан да әлеге бәйге, әлеге тема бик күпләрне кызыксындыра дигән фикергә килдек без. Һәм бу инде әлбәттә сөендерә. Чит илләрдән, башка өлкәләрдән үзебезнең Россия Федерациясының һәм дә инде әлбәттә инде үзебезнең Татарстаныбыздан әлеге чыгышларны күргәч, әлеге инде зур яшьтәге катнашучыларны күргәч, бу әлбәттә куанычлы хәл. Ник дигәндә, әгәр дә инде безнең шушы буында инде кызыксына икән, ягъни алар бит инде шул вакытта яшь буынга да бирүчләр. Әлеге тәрбияне, әлеге менә үзебезнең шигъриятебезгә, үзебезнең шагыйрьләребезгә мәхәббәтне. Шулай булгач инде Аллага шөкер. Бу буыннарның ниндидер бер бәйләнешен барлыкка китерә торган конкурс булып чыга бит инде, яшь чикләве булмагач. Иң өлкән яшьтәге катнашучы ничә яшендә? Менә инде төгәл итеп әйтү авыр булыр. Ник дигәндә, безнең бит инде беренче этаплар ул уза төбәкләрдә, регионнарда, җирлекләрдә. Ләкин мин үзем күргән, безгә инде аның иң яхшылары гына килеп җитә. Бит инде безнең кыскача гына информация, кыскача гына мәгълүмат язып җибәрәләр әлеге җирлекләр. Менә мин үзем күргәне 87 яшьлек ханым булды. Советлар Союзы герое Мусажаты сүзләре яшь ана. Авыр яна шәфкать нуры булып, буйны күктә янгын шәүләсе, күмерләнгән дөнья кулсасында алмат ята ана дәүләсе. 6 айлык бала елый-елый, капшый аның сулган күкрәген ятып суыра. Бераз туктап карап тора, үксеп куа аннан күзләрен. Бала сүзе каша көн батышка, Сибиргә ватып көймәсе, куа анарта ядрә булып, ана каны бала күз яше. Күрше кызы Сәрвәр базда иде, ишетеп чыкты бала елавын, кинәт ул сүзсез катып калды, үлгән кибеш күреп танышын. Ул баланы алды кулларына, яшен сөртте, үтте, юатты, алып кайтып җылысып төшерде, кулларына алып уйнатты. Ул баланы алгас кулларына, ана дәрте анда катынды, бала күзгә аннан әннә диеп, күкрәгенә аны сарылды. Сәрвәр әле бары 17-дә, тормыш аңа яңа башлана, ул назлана ана бәхте белән, ана бәхте белән шатлана. Сез күрерсез, шундай матур итеп, бұл баланың барак үстірер, тәрәзәдән һәр кис яшь ананың дәртле бишек җыры ишетелер. Күңелем кыша минем канатланып, аның җырын тыңлап узганда, рәхмәт сиңа илем, шундай йөрәк биргән өчен безнең кызларга. Узган елларда да катнашучылар төбәкләрдән күп булды бит, Россия төбәкләреннән дә күп булды. Быел ни дәрәҗәдә менә бу географиясы конкурсының? Менә бүгенге көндә безгә килгән эшләр буенча нәтиҗә чыгарганда, безнең әлбәттә быелны инде катнашучыларның санында шактый гына артты.
бермә-бер артты дип әйтсәм дөресрәк булардыр. Әлбәттә инде регионнарда һәм дә инде районнарда безнең инде үткән елларда мәсәлән районнардан без чыгып фикер йөртәбез икән. Бер-ике район катнашмаган булса, быел инде тулайын бөтен Татарстан әлеге бәйгедә катнаша һәм дә инде бик тә матур саннар белән аңлатып китермен. Регионнарга килгәндә безнең беренче елны 11 регион катнашкан булса, инде үткән елны 21, быелны әле менә күргәннәрдән 35 регионнан артык. Бу бит инде шактый 3 тапкырдан артыграк. Беренче еллар белән чагыштырсак, әйме? Әлбәттә, һәм дә чит илләргә килсәк тә инде катнашучылар арасында инде безнең Төркиядә бар, Кытай бар, һәм дә Европа илләре, һәм дә инде әйтәм бит инде әле һаман да кабул итүләр бара. Алла боерса, инде бөтен 20 декабрьдән соң әлеге соннарны, әлеге илләрне без инде чыгарыбыз. Һәм менә нәрсә әйтеп китәс килә, инде бит инде бу елны безнең пандемия дибез, авыррак ел дибез. Шуннан да бәйгене башлап җибәргәндә дә инде без пресс-конференция уздырганда да уздырып чыгабыз дип анда матур итеп әйтсәк тә шикләр бар иде. Ничегрәк уздырмый икән, барып чыгармый икән дигән. Үзебезнең инде без уйлашканнан соң инде үзебезнең системаны кертеп ничек итеп әлеге бәйгене уздырып чыгарга быелны. Сүздә бу күпчелек очракта онлайнда барды. Булды инде регионнар, районнар офлайн форматта уздыручыда. Ләкин инде менә шушы Аллага шөкер дип әйтәм, бу очракта безнең WhatsApp бар, YouTube бар. Бөтен булган бүгенге көндәге уңайлыкларны кулланып, шушы кураторлар дип әйтәләр районнарда, регионнарда бергәләшеп, группалар төзеп, анда аралашып, танышманнар танышып, бер-беребезгә аңлатып ничек итеп эшләргә икән, ниндидер бер пандемия монда шик була алмады. Пандемия шик кенә була алмады. Шик әлбәттә инде пандемия шик була алмады. Һәм шуны әйтәс килә, безнең менә үткән елны 6000 ярымлап катнашчы булса, бу елны инде әлеге сон 40 меңгә якын. 40 меңгә якын. Мәсәлән, безнең бер Балтач районы гына да 1300дән артык катнашчы булды бер Балтач районынан гына. Яки инде Әлки районны алабыз икән, анда 1000гә якын. Анда 936 катнашчы булды. Бу нәрсә белән бәйле без шундыйрак бер нәрсә кертеп җибәргә булдык. Бәйге булгач бит инде анда безнең максатлардан булып тора, яхшы сөйләүчене күрү генә түгел, барлау да. Һәм нәкъ менә шушы эш өчен сез осталарын барлау. Барлау, сыйфатны безнең теләк булды ничек итеп барларга. Әле мин андай бәйгене күргән юк. Без эшне инде башларга булдык. Мондайрак форматта, мәсәлән, һәрбер балалар бакчасында, һәрбер мәктәптә, һәрбер класс, мәктәпнең һәрбер классында, балалар бакчасының мәсәлән һәрбер группасында тәрбиячеләр үзләре башта үткәрәләр. Иң яхшыларын сайлап алалар. Аннан соң инде мәктәп яки инде балалар бакчасы шушы группалардан чыккан иң яхшылар арасында сайлап ала. Һәм шулай баскыч буенча. Аннары район күләмендәме? Нәкъ булай торып эшләгәндә без чынлап та барлыйбыз. Яңа талантларны күрергә мөмкинлек туа. Һәм шуннан да аның инде менә шушындыйрак нәтиҗәләр бирде дә инде, шундый зур саннар белән. Муса Җәлил, карак песи. Чыландагы акмайга ияләшкән күселләр. Мин чыланны сакларга куштым алап сикә. Мияу-мияу пискәем. Борчы зинһар чыланга. Майны сакла күседән, уясыннан чыгарма. Песи күргәч күселләр, койрыкларын кыстылар. Йөрмәделәр чабышып, ярыкларга пыстылар. Мияу-мияу пискәем. Колак салдың сүземә. Каравылдан бушагач, сөт бирермен үзеңә. Иртә белән майга дип керсәм, күзем акайды. Явыз песи бер үзе. Як иттергән акмайны. Мияу-мияу пискәем. Хаянатчы икәнсең. Саклый торган майыңа үзең ашап беткәнсең. Менә узган елларда финал өлешендә шаккатып карап утырган идек Казанга җыелгачтан, монда иң-иңнәре җыелган иде инде бит. Һәм әлеге катнашучылар арасында татарча гына түгел бит, русча гына түгел бит, чит телләрдә дә бик матур итеп сәнгать итеп сөйләделәр. Җәлил шигырьләре, шулай ук башка безнең татар фронтовик шагыйрьләребезнең
шигырьләре шулкадәр матур яңгырый икән башка телләрдә дә бит. Без анда төрк телендә дә, инглиз телендә дә, тыва телендә дә, гомумән бик күп төрле телләрдә ишеткән идек. Быел нинди телләрдә? Быелны менә безгә әлбәттә бу телләр буенча да инде анда санап торасым килми. Менә шундыйрак бер истә калган гына бер күренеш бу Казан этабында үземә дә катнашырга насип булды. Biz инде якын тирәдәге районнар һәм дә инде Казандагы районнар бергәләшеп җыелышып, менә шу жюрилар бергәләшеп видео карадык. Искәртеп китерә кирәк, башка районнарда, регионнарда менә шу группаларда WhatsApp дип әйткәнем бит. Һәрберсенә дә әлеге эшләр җибәрелә, һәрбер районга да жюри шуннан карый һәм үзенең эшен инде безгә җибәрә. Бәяләү кагазын. Һәм инде шу санарны без кушып билгеләрне куябыз. Казан өлешендә инде әйткәнемчә инде ул тулай онлайн булмаса да инде бераз офлайн форматында раксман булды. Һәм дә менә шунда бер Вьетнам кызы сөйләде. Вьетнам телендә. Вьетнам телендә шундый сөйкемле ул, шундый матур итеп ни, шуннан да әйтмешли, Җәлил шигырьләре башка телләрдә дә бик матур яңгырый икән дигән нәтиҗәгә киләсең. Анда серб телендә булды әйтәм бит. Бәлки инде ул безгә чит тел булгангадыр. Бәлки чынлап та менә үзенчәлекле яңгырый әлеге шигырьләр. Сөендерә ул безне алмаз. Әлбәттә сөендерә. Ул бездә горурлык хисе. Менә башка телләрдә дә үзебезнең татар шигырьләренең яңгырашын ишетү ул бездә ниндидер горурлык хисе уята. Әлбәттә шулай. Шуңа күрә ул әйтеп бетергесез ниндидер бер күңел халәтенә әйләнәме? Musab Jalil, звонок. Cuộc gặp mặt ngẫu nhiên, tôi không thể quên cuộc ngẫu nhiên này. Một cậu bé nhỏ đứng ở lối vào, cố với nút mở, chán giận không thôi. Tôi quyết định luôn, mình phải giúp cậu. Và vội nói rằng, đây chú giúp, ấn mấy lần nào? Cậu bé đáp nhanh, 5 lần chú ạ. Và tôi liền ấn, đúng đủ 5 lần. Bỗng, cậu bé hét lên, thôi chú ơi, chạy! Алмаз менә шундый нәрсәгә дә туктап китик әле. Инде мин хәтерлим, узган елларда беренчесе, узганнан соң да икенчесе, узганнан соң да берничә тапкыр әйтелде. Конкурста катнашучылар арасында менә шушы Җәлил шигырьләре диеп, ни өчендер башка шагыйрьләрнең шигырьләрен сөйләүчеләр булды, әйме? Кат-кат әйтелсә дә, ни өчендер ул икенче бәйгедә дә дәвам итте. Менә бу мәсьәләгә ничектер инде нокта куелдымы? Әллә һаман да үзләренчә алар әле дәвам итәләрме? Кызганычка әлбәттә инде мондый күренешләр әле дә очрый. Без инде үзебезнең яктан инде нокта куйдык, инде рәсми кагазда тараттык, менә регионнар буенча да, районнар буенча да инде һаман да шул чулочки шигыре очрый инде. Ул ел сайын очрый бит. Ул ел сайын очрый, аны кем генә шалтыратмый. Һәм дә менә шундыйрак бер нәрсә бит инде шушы яшь буенча да үзгәрешләр кертелгәндә, аларның бөтенсенә бит Маваслы Газович фикерләр белән кергән әлеге идеялар, әлеге тәкъдимнәр белән кергән номинациялар һәм дә инде фронтовиклар номинациясе. Нигезләмәгә язылган. Инде үткән елны без һәр вакытта да һәрбер шартларга туры китермичә сөйләгәннәргә дә әйтеп килдек, һәм дә башкаларга да җиткерергә тырыштык. Әлеге номинациядә фронтовик, якташың фронтовик язучының яки шагыйрьнең шигыре булырга тиеш дип. Бу елны да байтак булган булса да, менә сөйнешле хәл дип әйтәм, инде нәтиҗәләр дә бар. Төрле мәсәлән, мин үзем тикшереп утырганда, үзем дә ишетмәгән, белмәгән язучылар, үзебезнең татар язучыларының әсәрләрен күрәсең. Шагыйрьләр барлана. Менә бу идея бик әйбәт идея. Ул әйбәт идея. Кеше эзләнә, үзенең туган ягында, үзе яшәгән җирлектә нинди шагыйрьләр яшәгән? Кемнәр алар булган? Фронтта булган шагыйрьләр кемнәр? Һәм менә шушы шигырьләрне өйрәнә. Әгәр дә без конкурста ел сайын Җәлил шигырьләренә дип алсак, бу бик үк дөрес тә булмаган булыр иде. Шуңа күрә әлеге конкурс ул безгә гомумән үзебезнең әдәбиятыбызны барларга ярдәм итте. Иң беренче чиратта. Әлбәттә, менә әле инде әйтеп тормыйм, кем белән сөйләшеп барган шу этап Казанда этап барышында шуннан да бәхәс китте. Менә безнең районда бит язучылар юк ди. Әсем әйтәм, куям бәс язучылар юк икән. Мен беләм. Краеветлар белән аралашып карадыгызмы, сөйләштегезме? Юк, сөйләшмәдем.
бәлки менә ниндидер бер эзләнү эшләрен башлап җибәрергәдер. Ул бит 40-нчы еллар, 30-нчы еллар. Алар бит шуннан да инде менә тарих буенча беләсез, ул бик авыр еллар. Ниндидер шәхескә мөмкинлек бирелгән үсеп китәргә. Кемдер язучылар берлегенә алынган, кемдер алынмаган. Кемдер Андый югалып очраклар да калган. бар, әйе. Шуңа күрә менә шушы фикер белән кайтып китте әлеге кеше. Ник дигәндә, ничек кенә карасак та, шәхесне халык тәрбияләсә. Шәхес халыкны тәрбияле дигән бер сүз бар бит инде. Шуннан да менә бу очракта, менә бу номинацияның кертелеп җибәрү дә нәкъ менә шушы тәкъдиматкә туры килә дә инде. Менә ниндидер яңа шәхесләребезне барлап, Эзләнү өчен, тарихыбызны барлау өчен. Үзебезне тәрбияләр өчен. Алмаз, менә әлеге конкурста миңа бик ошый торган тагын бер үзенчәлеге, анда физик мөмкинлеге шикле булган балалар катнаша. Һәм андый катнашучыларның да саны арта. Менә узган ел бик матур чыгышлар булды бит. Быел бармы? Быел да бар, һәм дә инде бик еш гына шул сорауны бирәләр. Аларга аерым карашмы дип. Менә тагын бер кабатлап узасым килә. Без әлеге катнашучыларга ниндидер аерып карау. Алар безнең белән бер тигез бит. Алар тигез итеп карау кирәк. Аларны нигә без кыерсытырга тиеш дип саныйм инде. Алар әгәр дә әлеге конкурска катнашар икән, алар да шундый конкурсантлар, алар да шундый катнашучылар. Тулы хокуклы. Һәм дөресен әйткәндә, мен игътибар иткәнсездер инде, үткән елда, 3нче елны менә Удмуртиядан безнең җиңүче егетебез булса, инде үткән елны Азнакай кызы җиңеп чыкты, беренче урын алды дип хәтерлим мин. Шуннан да бөтенебез дә катнашабыз. Нинди генә хәлдә булсак та, нинди генә милләт булсак та, нинди генә хәзер яшьтә булсак та, бөтенебезнең дә мөмкинлеге бар әлеге конкурста, бәйгедә катнашырга. Һәм Аллага шөкер, бүгенге көндә дә менә игътибар артып бара. Җырларым сышытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Сездә минем бөтен тойгыларым, сездә минем керсез яшьләрем. Siz үлсәгез, мин дә ынтылырмын. Яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Мин кабыздым җырда ялкын итеп. Йөрәгем һәм хакылы кушканны. Җырым белән дусны иркәләдем. Җырым белән җиңдем дошманны. Алмаз, менә белүемчә, әлеге конкурс барышында быел ниндидер үзенә бер төрле юнәлештә барлыкка килде бит. Конкурста катнашырга теләүче балаларны туплаганда мәктәпләрдә ачык дәресләрдә оештырыла башлады. Менә шулар хакында да сөйләп китегез әле. Уларны юнәлеш дип әйтмәсен, ягъни нәтиҗәсе дип әйтәләр әлеге бәйгенең инде. Шуннан да менә ярый әле Татарстан районнарында барсы, мәсәлән Кировтан видео улар килеп төште. Актив укытучыларыбыз, актив милләттәшләребез төрле дәресләр үткәреп, Җәлилгә багышлап. Инде балалар шунда шигырьләр белән чыгыш ясыйлар, матур итеп. Бу әлбәттә бу регионнарга да кагыла, регионнардан да мондый видеоларны җибәрделәр, күрдек. Һәм дә инде үзебезнең Татарстан районнарында. Һәм беләсезме, тагын нәрсә әйтеп китәсем килә. Әлбәттә, әгәр дә без үзебез генә әлеге эшне эшләйбез дип әйтсәк, ул дөрес булмыйча. Әлбәттә. Бу менә монда мин бик зур рәхмәтләрне әйтәсем килә үзебезнең районнардагы, үзебезнең шәһәрләребездәге һәм әлбәттә инде регионнардагы актив милләттәшләребезгә. Һәм дә инде шуннан да бик зур эш алып барыла. Ул нинди активлык, кайда нинди активлык, ул шуннан күренеп тора. Бәйге нинди төсмер алачак икән. Һәм дә инде менә безнең хәзер бик тә матур күренеш. Бит инде үткән елны да, менә бу елны да Васил Гаязович исеменнән хатлар юлланылды регионнарга, губернаторлар исеменнән, регион җитәкчеләре исеменнән инде. Һәм бик тә матур күренеш безнең менә Свердлов өлкәсе һәм дә инде Оренбур өлкәсе тулаем менә ниндидер татар оешмаларга түгел, регионнарда регионнарда әлеге бәйге уза. Башка милләт балалары да катнашты. Башка милләтләрдә монда инде андый ниндидер айыру нәрсә шикләүләр юк. Монда тулаем инде регион ара бәйге форматын алды әлеге бәйге. Алмаз, инде менә хәзер
Яңа елдан соң без әкренләп шушы җәлил бәйгеләренә нәтиҗә ясауларга таба атлаячакбыз, бит. Инде 3нче ел рәттән безнең жюри рәисе, ул безнең барыбыз да яхшы белгән, яраткан безнең артистыбыз Әсгар абый Шакиров, бит. Менә ул үзе сайлап алынган һәм инде финалга чыккан катнашучыларның барысында карый, барысына да нәтиҗә ясый, сайлап алынып, аннары конкурсның гала концерты үткәрелә. Менә киләсе елга нәтиҗәләр ничегрәк ясалачак? Әлбәттә, инде һәрберебез дә белә, Әсгар абый безнең өлкән яшьтә. Бу нюансында без нюанска да игътибар иттек, һәм дә инде менә жюрилар белән килешеп, Әсгар абый белән үзе белән килешеп, без шундый фикергә килдек. Инде 3нче этапны без уздырачакбыз үзебезнең жюри әгъзалары белән генә. Алар бар эшләрләрне карап чыгалар, үзләренең бәяләрен куячаклар, һәм дә иң-иңнәре дигәннәрен без инде Әсгар абыйга алып барып күрсәтә торган булачак. Төп нәтиҗәне ул ясаячак. Төп нәтиҗәне менә жюри рәисе булгач, инде ул һәрвакытта шулай булды. Әсгар абый монсын карыйбыз, туктатабыз, яки анда минем машинарак фикерди икән инде. Иң соңгы сүзне әйтүче ул булды һәрвакытта да, һәм дә инде бу елны да инде, ләкин бераз гына үзгәрешләр белән барыбер ул үз фикерен соңгы булып әйтүче булачак инде. Алмаз, узган еллардагы кебек үк 3нче халыкара җәлил укулары әдәби бәйгесе дә уңышлы тәмамланыр. Лаеклы җиңүчеләр булыр һәм әлбәттә алар Ходай насыйп итсә Казанда җыелып матур гала концерты да оештырылыр дигән өметтә калабыз. Амин. Бүгенге әңгәмәдә катнашуыгыз өчен сезгә зур рәхмәт белдерәм. Уңышлар теләп калам. Бик зур рәхмәт. Киләсе очрашларга кадәр. Сау булсын. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез Конгресс мөнбәре тапшыруын карадыгыз. Бүген без 3нче халыкара җәлил укулары әдәби бәйгесе хакында фикер алыштык. Әңгәмәдәшем әлеге конкурсны оештыру комитеты җитәкчесе Алмаз Нургалиев иде. Әңгәмәне Энҗи Шәһидинов алып барды. Киләсе очрашларга кадәр сау булашабыз.